Исәнмесез, сез ТНВ телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Бүген бездә кунакта эстраданың көчле һәм моңлы тавыш иясе Зөлфирә Шәйдуллина Мирзаянова булыр. Сәлам, Зөлфирә, бик шатбыз без сине күрергә бүген үзебездә. Сәлам, Лилия, мин дә бик шатмын сезне монда күрергә. Инде бик күптәннән киләс килгән, Аллаһ рәхмәт ясын бу чәчәкләр өчен дә. Бик күптәннән киләс килгән бу тапшыруга. Шундый рәхәт, җылы, матур тапшыру һәм мин бигрәк тә ТНВ каналында булганга күрә дә бигрәк күңелләренә шундый шатланып кына тора. Рәхмәт чакыруыгыз. Рәхмәт. Әлеге чәчкәләрне сиңа бүләк итүдән башлыйк. Кызлар күңелен күрү бик тиз бит ул безнең күңелне күрү. Чәчәкләрем бу бәләкәй кустовой розалар дип атала бит баймы. Шундый яратам. Ничек сезнең хәлләр? Үсәсезме? Гастрольләр ни хәл? Безнең гастрольләрдән башлык, чөнки ансын инде хәзер кыскарга әйтәчәкмен. Үсәбез дигән сорауга озаграк итеп җавап бирәсе килә. Гастрольләребез декабрь аенда безнең тәмамланып торды. Хәзер менә без январь аенда озаклап ял итәбез үзебезнең бөтен булган игътибарыбызны балабызга, гаиләбезгә юнәлтик. Менә шу январь аенда ял иттек. Бергә булдык, тәмләп ашадык. Менә шундый рәхәт итеп, гаилә ае итеп үткәрәсе килде бу январь аен. Һәм инде шулай ук үзебезнең концерт эшләрендә калдырмыйбыз, рекламалар өстендә эшлибез, яңа җырларны эшлибез. Әле менә шушы көннәрдә генә Алла бирсә бәлки клипта төшерергә дип уйлаштырып торабыз. Алла бирсә көннәр менә суык тора, шуңа гына тукталып торабыз. Булай инде үсү буенча Нәзирәнең хәлләре ничек анда? Нәзирә, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләх, шөкер дип әйтергә кирәк. Башка балаларга карый, шулай үзеңнеке шулай якын булганга күрә микән, тизрәк үскән кебек, башка балаларга карый, булганрак кебек, менә күбрәк сүзләр әйткән кебек, күбрәк авызында тешләре дә күбрәк булган кебек, менә һәр вакытта үзеңнең балаңны ничектер алдынгырак иттереп хис итәсе килә микән, әти-әни булуыннан әйтимме соң инде. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләх шөкер, кызыбыз үсә. Аллага шөкер. Үсә. Аллага шөкер, һәм менә синең нәкъ менә бу әни булу һәм Алмаз белән бергәлектә менә гастрольләрдә шулай күтәрелеп китү, тамашачы кабул итеп алу сезнең менә хәзер бик матур, яңа, инде биклеккә менеп бара торган чырыгыз, алар икесе бергә туры килде синең тормышта. Ничек балансны табасың? Бу бит икесе дә әни булу да бик күп вакытны һәм игътибарны таләп итә. Тамашачының менә ниһаять син килеп җиттең, таный, ярата башлаган мәленә үзеңне. Мин авыр дип әйтмәсем, чөнки беренчедән мин сәхнәдә ялгыз түгел. Янымда, Аллага шөкер, терәгем, Алмазым бар. Һәм гаиләдә дә шулай ук минем янымда булган Алмазым бар. Ул мине беркайчан да үземне ялгызына калдырмый. Һәм инде шулай ук безнең әниебез, без бит инде минем әниеләрдә торабыз, авылда, Савышта. Шуңа күрә янәшәмдә минем якын кешеләрем булганда, мин һәр вакытта аларның җылылыгын тоеп, аларның миңа ярдәмдә булуларын тоеп, яшим, эшлим, миңа бер дә авыр түгел. Менә мин әни булганнан соң безнең иң беренче гастрольгә чыгып киткән көнбез Яршаллыда булды безнең концертыбыз. Нәзирәгә 12 көн иде. 12 көн. Без инде ул вакытлар мин искә алам да акылсызлар дип әйтәм мин үзебезне Алмаз белән, чөнки безне шушы Яршаллының мэрияның директоры Фәнил абый шул көнне концерттан соң кирип, безне икебезне дә утыртып, нык итеп ачуланды. Әниләр безгә сүз әйтергә куркалар, ул яклап инде концертларга чыкмагыз, йөрмәгез дип әйтергә куркалар. Әмма менә читтән әйткән сүз барыбер да колак салдык инде без аңа. Дөрестән дә бит инде сабый бала, төрле авырулар, төрле шейләр бүгенге көндә бигрәк тә бүген менә шушындый авыру, бүген иртәгә шундый авыру дип әйтәләр. Шуңа күрә, күпме кеше күрә, күз тиюгә дә барыбер да бит без татарлар бит иң беренче күз тию дип әйтәбез. Саклаганны Алла саклар дип юкка гына әйтмәгәннәр инде. Шуңа күрә әнием бар, Аллага шөкер, баланы карап торырга. Әни инде бик риза гына, минем бәхетемә тапкан бала булып, әни шундый яратып, бәлки үз балаларыннан да ныграк әйтеп ярата торгандыр безнең кызыбызны. Рәхмәт. Баланың баласы балдан татлы дия минем әни. Менә туры безгә әйтелгән сүз инде бу.
Әйе. Хәзер синең балаң ышанычлы кулларда, бәлки шуңа күрә дә син шулай иркенләп йөри аласыңдыр гастрольләрдә. Әниеңнең бүген хәлләре ничек? Аның күптән түгел операция кичерүендә сине хәбәр иткән идең. Әйе, әни безнең 2 ел элек лайыклы ялга чыкты. Выслуга лет дип атала инде ул. Татарча ничек була икән, кызганычка каршы белмим. Аягына менә тезенә операция ясаттык без. Чабаксарда бик яхшы ясадылар. Рәхмәт, бәлки шунда телекраннары аркылы карап торучы табиблар да карый торгандар. Бик зур рәхмәт аларга. Мондый хөрмәтне минем бер кайда күргәнем юк дип әйтте менә шәхсән шушы больницаларда дип әйтте. Яни бик яхшы итеп операция ясадылар. Менә инде килә икенче аягына да тизрәк барып, менә оешып чыгып китәргә кирәк инде ала берсе. Булай инде рух яктан дип әйтәм инде без барыбыз да үзебезне үзебез үстерергә тырышабыз. Әни дә, мин дә Алмазда, икенче әниебез дә безгә һәр вакытта кунакка кайта, Нәзирәне сагына, һәр вакытта үзенең ничек тә булса ярдәм итәсе килә, аңа да бик зур рәхмәт. Без гомумән шуның кадәр бәхетле кешеләр, Алмазда мин дә без ул менә үзең ата-ана булганнан соң гына әниләрнең кадерен, син якыннарының кадерен бигрәк тә белә башлыйсың икән. Минем күңелләрем тулып китә. Бик зур рәхмәт без үзебезнең әти-әниләребезгә. Бик зур рәхмәтле. Менә кызганычка каршы әтиең синең менә шулай әни булганыңны һәм менә шулай йолдыз булып балкыганыңны күрми китеп барды. Гәрчә Алмазны танып, Алмаз белән танышып өлгерсә дә. Әйе. Минем әти турында мин булай тапшыру башында уйлап утырмын дип уйламаган. Мин гомумән яла кеше түгел, әмма менә әти-әниләр, туганнар дигәчтен барыбер да күңел тула. Мин үземне хәзер күпкә сабыррак кеше дип уйлыйм. Әмма ана булганнан соң гел икенче төрле кешегә әйләнәсең дә куясың икән. Минем әти бик ничек дип әйтим, легендар кеше дип әйтсәм дә дөрес булыр. Минем өчен һәр вакытта әти авторитет булды. Мин аны хәзерге вакытта да концертларда да әйтәм, чөнки мин үземнең әтием турында бөтен кешегә сөйләргә тиешмен, белгертергә тиешмен. Мине Альфред кызы икәнен белдерергә тиешләр дип мин инде күкрәгемне горур кагып йөрим. Әти һәр вакытта елмаеп йөри безнең. Аның бер кашанда кешегә нинди дә булса начарлык теләгән вакытларында хәтерләмим мин. Гәрчә аңа бәлки начарлык теләгән кешеләр булса да янында. Ул һәр вакытта безнең әни безгә хөрмәт белән карады. Бәлки менә хәзерге бүгенге минем белән Алмаз белән булган бер-беребезгә карата мөнәсәбәтләр дә барыбыр да шушы гаиләдә булган әйберне күреп бит инде без дәвам итәбез. Шуңа күрә мин әтигә дә, әнигә дә бик зур рәхмәтлемен. Менә безне алар шундый мәхәббәттә үстерделәр. Әти бик бала күңелле кеше, нәкъ менә минем Алмазым кебек. Без уйнарга чыгып киткәндә, мин малайлар белән һәр вакытта уйнап йөрдем. Идән әйберләрне алып чыгып китәргә бик теләсәк тә, әниләр ризалык бирмиләр. Әти минем белән бергә шайтырып әйберләрне алып чыгып бирәм. Я кызым, уйнагыз. Бала вакыт бит ул берәү генә дип әйтә торган иде. Мин инде әти минем өчен менә шундый иң яхшы, иң якын дустым да, минем сердәшем дә, минем әтием дә, һәм минем авторитетым да, ул минем өчен бөтен дөнья иде әти. Һәм әти киткән вакыт ул минем менә йөрәк була бит, йөрәк бит инде безнең тулы бер йөрәк. Һәм мин аны бүләм менә шушы безнең бөтен бала вакыттан алып менә бүгенге көнгә булган барлык шушы булган вакыйгаларга бүләм мин йөрәкне. Ул бит инде бер йөрәк бит инде ул бәләкәй генә. Менә шу йөрәкнең яртысын алып киттеләр минем әти белән. Әни кичтән намазын укыды. Мин вакытта авылда идем, өйдәем. Әле дә әнидәйсән вакыт, әтинең әнисе. Әни кызым дип кычкырган, мин һаман да менә колагымда ишетелеп тора. Төнге 3нче ярты, мин вакытны мәңген тасым юк. Мин әти белән әнинең бүлмәсенә кердем дә, әни чыгып китте дарулар артыннан. Мин әтигә ничек ярдәм итәргә белмим, әти инде җан бирергә тырыша иде. Мин әтинең кулларын алдым да, мин аңладым әтинең безнең белән башка булмаячагын. Һәм мин аңладым шул вакытта мин башка серләремне уртаклашыр кешем булмаячагын. Шул вакытта мин аңладым, әгәр дә мин хәзер үземне кулга алып,
bütün işini эшләмәсәм, ул эшне башкарыр кеше булмаячак икәнен аңладым, чөнки гаиләдә барыбер да безнең bütün эшне әти эшли, аннан соң мин. Димәк, bütün менә беләсең, Лилия, кулыңда әти, һәм син аңлыйсың дөньяны ничек тә булса алып барырга кирәк икән. Һәм әйтергә кирәк, гомер буе менә 19 яшеннән кияүгә чыккан әни, гомер буе ул аңа bütün гомерен багышлаган кеше, ул менә просто юкка чыга. Мин шул вакытта иң курыкканым әнинең башы китмәсен дип, мин бик каты курыктым, чөнки әтине күмгән вакытта мин инде ул вакытта әтинең юганнарын да күрмәдем. Мин ул вакытта документлар артыннан йөрдем. Безнең Илюс Фатыйховка бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә минем, чөнки мин әтине ярдырмаска сорадым. Безнең әтинең белән сөйләшкән вакытлар булды. Кызым, әгәр мин барыр алданрак үләм дип әйткән булды. Без әти белән бик шундай Якын идек. Якын темаларга да сөйләшәйек. Мине ярдырмагыз дип әйтә ул, чөнки кирәк түгел әйтергә дип әйтә. Мин барыбер авыртып үләчәкмен, мин май аенда үләчәкмен дип әйткәндә вакыт барды. Менә Сәвия карап торсың әле, bütün дөнья шау чәчәктә булганда, шундый матур вакытта китәчәкмен мин дип әтинең әйткән сүзе булды бу. Әтинең соңгы көне мин инде әти дигәч аның турында күбрәк сөйлисем килә. Безнең әти гомумән камыр ризыклар ашарга яратмый. Һәм менә үләсе көнне, китәсе көнне, мәңгелек дөньяга, икенче дөньяга китәсе көнне мин табак савыт юам. Әти малларга дип арпа алып кайтканнан соң кирип утырды өйгә. Һәм безнең шәтләше якларында шулай сөйләшәр, бәрәңге дошмагы ашап утыра. Сәвия шундый тәмле булган ди. Мин шул вакытта табак савыт кулымнан төшеп китте, беләсеңме? Чөнки әтинең камыр ризыгы ашаган мин гомумән күргәнем юк бер качан. Мин дә аптырап куйдым, мин ничек шулай дип әйтәм икән, шундый тәмле булган Сәвия дия. Шуны менә рәхәтләнеп ашаган истәмим әтинең. Менә шушы 21 яшыма кадәр мин әти кызы булдым. Ниндидер менә вак-вак кадрлар гына истә, ә менә шушы соңгы көн әтинең җан биргән вакыты һәм әтине матур итеп аппак кәфенлеккә төргән вакыты минем ул мәңгегә күз алдымда торачак. Мин инде больницалардан кайткан вакытта менә әйтәм, безнең Илюс Фатыйховка ул вакытта безнең Теләче районы башлыгы бик зур рәхмәтлемен. Мин аннан сорадым, тизрәк шушы документ эшләрен эшләп куйык та әтине ярдырмыйк. Әти авырып китте, Илюс Фатыйхович, үзегез дә беләсез дип әйткәннән соң, әлбәттә Зөлфирә дип әйтте дә, шундый тиз эшләнде һәм инде әтине без абытка кадәр җирләдек. Ул бит әйтәләр менә безнең мөселманнарда, бәлки ишеткән дә бардыр. Икенче дөньяга бакыйлыкка күчкән кешене җир өстендә озак тотырга ярамый, тизрәк җир куенына кертергә кирәк дип әйтәләр. Һәм инде менә мин әтине тизрәк шушы җир куенына кертәсем килде. Әтинең теләгән, менә уйлаган, миңа әйткән теләкләрен барсына тизрәк эшлисе килде. Без ул вакытта ялды күтәреп яткан вакыт дип әйтим, соң ялды күтәрә идек. Бәлки әтигә шул авырлыклар да ярамандыр, әйбер ташлаган вакыт. Һәм менә шушы алдагы кичтән кызым минем иң башы авыртып тора, массаж яса әле миңа дигән әти. Бәлки менә шул инсультның тромб шартлары, әти безнең тромб белән китте. Шул вакытта бәлки инде уларның беренче признаклары да булгандыр, белмим. Без инде үзебезне дә гаепләп, мин катырак массаж ясадым микән, ул вакытта инде төрле уйлар килә, мин гаепле микән әле, без нишәп эшләттек инде без аны дип әйттек. Инде шул вакытта кызым, әтиң бит инде соңгы тапкыр больницадан кайтканда, Сәвия, булмый инде моннан. Менә шундый стопка белән кайтты. Безнең исебездә юк инде Сәвия, монда яшәрлек юк инде дип әйтте дә, аңа инде башта сентябрь аенда операция булырга тиеш йөрәгенә. Аннан соң апрель аена күчерделәр. Ул юк, мин бармыйм дип әйтте дә. Май аенда 7 май көнне Китеп тә барды. ул вакытта 2019 ел мин үз гомеремдә шуның кадәр табигатьнең матур көнен күргәнем юк иде. Бүтән дөнья шау чәчәктә, аппак чәчәк. Яңгыр сивәләп китә дә, бер яктан чыга Салат күпере, икенче яктан чыга Салат күпере. Ул менә шуның кадәр табигатьнең матур вакыты, һәм дөрестән дә бу әтинең әйткән сүзләренә менә 100% туры килә торган көн булды ул. Әтинең урыны җәннәттә булсын, гомумән менә безнең
якын кешеләрне бик күп югалтырга туры килде безгә ул елны. Берәм-берәм. Киләсе елны дәваны китте. Аннан миңа әтиемдә якын булган кешем, туган абыем китте. Барыбыз да шушы бер авылда минем иң якын кешеләрем менә шулай берәм саубуллашырга туры килде. Бу бик кызганыч хәл, әмма Аллаһ Тәгаләдән узып булмый. Тормышны җитте матур төсләрдә күрергә Омикрон клиникасы ярдәм итәчәк. Шанычлы клиника заманча медицина җиһазлары. Омикрон клиникасы Казанда Зинина бер адресы буенча урнашкан. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omicron.ru сайтында таныша аласыз. Ләкин менә якын кешеләр белән саубуллашырга туры килде дисәң дә, сиңа Аллаһ Тәгалә җибәрә алмазмы? Әйе. Шулай ук гомер буена терәк булырдай кеше. Алмаз, ул дөрестән ул син үзең беләсең шәхсән. Син белән яшәп тә караган булсаң дип әйтмәнә теге ничек дип әйтмә. Әгәр дә башка төрле менә шундый ситуация булган булса, аның белән яшәргә туры килсә, син бик көн сайын шаккатырыйң аңа дип уйлыйм. Ул чөнки Алмаз шундый күп кырлы кеше, ул миңа көн сайын кай вакыт аптырап та куям. Шундыймыни ул Алмаз дип. Инде белдем генә дип уйлыйм. Инде белдем генә дигәндә, ул дөрестән дә менә шу яшәү дә бәлки шуңа кызыктыр. Алмаз беренчедән нигә якын итте миңа? Без бит инде үлеп битеп, менә озак итеп шундый яратышып, йөреп, бер-беребезгә менә мин синнән башка яши алмыйм дип, менә шулай бер-беребезгә мәхәббәтләр аңлатыша йөргән вакытларыбыз булмады безнең Алмаз белән. Безнең менә шушы бер вакыт булды. Әти киткән вакыт һәм Алмаз минем янымда булды. Ул бер адымдан минем янымнан китмәде. Ул бәлки менә миңа шул вакытта иң кирәкле булган игътибар менә шул яклап булгандыр. Чөнки мине нидер чәчәкләр белән, нидер алтыннар белән, нидер матур сүзләр белән кызыктыра торган кеше түгел мин. Мин дөньяның андый әйберләрне гомумән кызыга торган кеше түгел. Шуңа күрә Алмазга мин бик рәхмәтлемен. Ул вакытта бәлки Алмаз булмаган булса, гел икенче төрле дә булган булыр иде. Бәлки мин ул вакытта үземә гел бөтенләй бетеп, ябылып та беткән булыр идем. Безнең миңа гына түгел, гомумән безнең гаиләбезгә бик зур терәк булды Алмаз. Ул вакытта һәм менә инде хәзер 5 елга якын бергә күзне күзгә карап, арканы аркага терәп дип, ничектер кулны кулга тотынышып, без бергә яшибез, бергә эшлибез. Бик акыллы минем ирем, Аллаһка шөкер. Алмаз бу дөньяда ул зур шәхес булырга тиешле кеше ул Алмаз. Чөнки андый кешеләр бик әз дөньяда. Мин инде аңа менә бөтен теләкләремне, бөтен булган көчемне без бер-беребезгә ярдәм итешергә, бер-беребезгә бирергә тырышабыз. Аллаһка шөкер. Сез кешеннән дә бик көчле иҗат итәндем. Син җыр ягыннан булсаң, Алмазның анда шигырьләр сөйләвеннән гомумән күңелләр тула, шундый матур итеп, тәмләп, ипләп сөйли бит улар, нәйме? Ул Алмаз әйтә, мин менә монда сезгә килен булып төшкәннән соң дип шаярып та куя инде. Сезнең теләшләрчә сөйләшә башлады. Мин бит алай сөйләшмим дип тә шаярып та куйган вакытлар була инде аның. Әмма мин Алмазга охшатып сөйләшә башлаган шикелле хәзер. Ул безнең якларга тартып була башлады. Яши бер-береңә яраклашасың бит инде. Ул дөрестән дә шулай икән. Безнең менә мин әти белән әнин дә хәзер уйлап куям, аларның да охшаш яклары бик күп булган икән. Әйе. Алмазның да әти белән охшаш яклары бик күп. Кай вакытта менә шулай өйдә өстәл артында ашап утырган вакытта да дип тамак кырып куюлары, атлап йөрүләре, хәтта менә исләре дә шап киткән вакытлар була. Җыллык бирә сиңа бу күңелеңә. Миңа бик рәхәт Алмаз белән. Ходай Аллаһ Тәгалә безне күпсенә генә күрмәсен шушы бәхтебездән. Шушы менә бөтен минем көн сайын телим мин аны. Менә бүгенге булган әйберемнән мин Аллаһ Тәгалә аера күрмәсен, чөнки булды инде. Мин бик күп кешеләрне югалттым инде. Безнең чөнки Алмаз белән өйләнешкән менә шул вакыттан бирле безгә бик күп әйберләр күрергә туры килде. Мин Алмазга әйтәм, мин ул вакытта булсам, мин күптән качкан инде, миннән. Ул әйтә, мин сиңа өйләнгәнчә шундый күңелсез яшәгәнмен икән ди. Ул менә ул һәр вакытта уңай якларын эзләргә тырыша Алмаз, Аллаһка шөкер. Менә шул яклап та бик рәхәт. Ничектер карт бабайлар кебек бо килеп, менә синең аркада шулай булды дип алай тәрбия бирә торган кеше түгел. Бик рәхәт, Аллаһка шөкер. Ходай сезне бер-берегез өчен яраткан инде. Бәлки.
Яраткан ярыңны табарга, сайланма бәхетең хакына. Сайланма бәхетең хакына. Гомернең асылын аңлагыз, яраткан ярсыз калмагыз. Бар дөнья утында яныгыз, ялгыз утында янмагыз. Менә Алмаз интервьюларының берсендә әйтә, әгәр дә Зөлфирә минем әни белән уртак тел таба алмаса, бәлки мин Зөлфирәгә өйләнмәс тә идем. Димәк, син ачкычны Алмаз күңеленә генә түгел, ә гомумән Алмазның гаиләсенә дә таба белгәнсең. Шулай мин әйтәлмим, чөнки иң беренче гастрольләрдә йөргән вакытта мин әле Алмаз белән очрашып йөрермен дип түгел, мин аның белән концертларда да йөрермен дип уйламаган идем. Вакытлыча гына концертларда йөрермен дә, туктармын да, калган инде үземнең концертларым белән чыгып китермен дип шулай планлаштырып йөргән вакытлар булды. Син Алмазга башлап, әйдә, мин синең белән концертларга җырчы кыз буларак чыгам дигәндә, синең бер ниндә хисләрең юк Алмазга карата? Юк, мин ул вакытта гомумән икенче егет белән очрашып йөридең. Алмаз Ул сиңа шаркат тәкъдим ясаган иде. Әйе, Алмаз гомумән икенче кыз белән очрашып йөргән вакытлар. Безнең әле шундый вакытлар булды. Машинада гастрольләрдән кайткан вакытта нәрсә эшләргә микән? Бер-беребезгә менә шулай ничек дип әйтим инде, серләр без белән уртаклашайык. Бу ситуациядә нәрсә эшләргә микән миңа дип. Ул миннән киңәшләрен сорый, мин аңа киңәшләрен бирәм. Мин аның кызлары турында сорашайм. Менә бу ничегрәк ие, бусы белән йөргәндә ничегрәк булды дип. Без менә чын дусларча шулай сөйләшеп кайтайык юл буе. Ничектер йөреп китербез, гомумән өйләнешербез дип инде башыма да китерә алмыйм. Ул Алмаз инде хәзер дә уянады, әстәгъфирулла дип юри шаяртып инде. Без бергәме ни дип, менә шундый шаян шок кеше ул. Аллаһа шөкер, бик шулай булып калсын инде. Шулай булып кына калсын. Тәүге адымны ясауда шулай ук синең инициативаң булган дип аңладым мин Алмазның интервьюларыннан. Әгәр Зөлфирә, әйдә, минем әле өйгә керәсем килми, әйдә киттек урам буенча дип әйтмәсә. Гомумән хатын-кыз бөтен ир-атның инициаторыдыр инде ул дип уйлыйм мин. Хатын-кыз бит инде сугыш чорларыннан, элекеге заманнардан ук бөтен сугышларда хатын-кызлар гаепле булган бит инде. Бәлки ирләргә шулай җиңелрәктер, үзләренең үстендә ничек дип әйтим инде, ответственность тотмас өчен дип әйтсәм инде. Күчереп куярга берәр кешегә җаваплылыкны. Менә шулай булды хатын-кыз аркасында әйтергә, бәлки җиңелрәктер, бәлки алай да түгелдер. Ул дөрес әйтте, ул безнең бер кайчанда концертларда да ялганлап сөйләгәнебез юк безнең тамашачыларыбызга, чөнки мин ялганлый башласам тотлыга башлыйм, әллә нәрсә эшли башлыйм, Алмаз гомумән ялганлый белә торган кеше түгел, ул менә безнең икебезнең дә шул, бәлки уңай ягыбызда, тискәре ягыбызда шулдыр. Без кешегә алдап, күзенә карап сөйләшә белмибез. Без икебез дә бер нәрсә әйтә башлыйбыз да, әйтәбез дә, аннан соң ник әйттемгә калайын яисә ярый әйттем әлегә калайын. Менә ике генә вариант. Бәлки ул безгә яхшы була, бәлки ул безгә начар була. Ике вариантта да без үзебез гаепле булып калабыз. Безнең тапшыруларыбыз адымнар полилингваль белем бирү комплексының китапханәсендә төшерелә. Мәктәпнең җитәкчелегенә һәм һәрбер хезмәткәренә рәхмәтебезне белдерәбез. Менә син үзеңне бик эмоциональ, бик хисле, вакыты белән елак дисәң дә, сиңа кадәр интервьюда узган сезонда Алмаз булган иде һәм Алмаз әйтте, безнең менә гаилә тормышына сынау килгәч, инде әлеге дә баягы шул бесплодие диагнозын күргәч, Зөлфирә миңа әйтте, безнең балабыз булачак. Алмаз ул бик хисле кеше. Аң каты бәрелергә ярамый. Мин барыбер да җиргә якынрак кеше дип әйтсәм дөрес, ул бәлки шулай булырга тиештер дә. Мин бер вакытта да уем булмады, безнең балабыз булмаячак дигән. Ни өчен ул булмаска тиеш? Менә мин. Ни өчен булмаска тиеш? Ни өчен безнең балабыз булмаска тиеш соң? Безнең балабыз булачак. Мин 100 генә түгел, мин 1,000% ышанайым, безнең балабыз буласын. Безнең алай гына түгел, мин 1,000,000% ышанайым, безнең сәламәт балабыз булачагына. Чөнки Лилия ул менә күз алдына китерәсең бит инде ул хәзер мин тегенидер фантастика сөйләп утырмыйм, ул күз алдына китергән әйберне ул барыбер тормышка Аллаһ Тәгалә сиңа ирештерергә ярдәм итә. Ул шундый әйбер һәм мин бик курыктым Алмазның төшенкелеккә бирелер дип. Безнең бит инде беренче балабыз кызганычка каршы төште һәм без Алмаз белән кочаклашып еладык ул вакытта. Безнең менә уртак тагын бер якын айткан әйбер дә һәм шундый авыр әйбер дә булды ул.
Безнең вакытта әниләребезне чакырган идек, бәйрәм итәбез, никах көнебезне дип, нык авыр көн булды ул безнең өчен. Һәм мин шул вакытта, әгәр дә инде менә шулай табиблар ярдәм итеп була алмаган икән, димәк, алай булырга тиеш түгел. Димәк, без Аллаһ Тәгаләдән узып, ниндидер эшләргә җыйнабыз. Димәк, алай тиеш түгел. Димәк, безгә Аллаһ Тәгаләгә ышанырга да һәм аның юлыннан барырга кирәк, һәм көтәргә. Минем бер вакытта да ничек дип әйтим инде, безнең балабыз булмаячак инде дип уйлап, елап йөргән вакытларым булмады. Һәм мин аны алмаса да гел әйтәм, безнең булачак. Мин аңа менә теге тукый бит әле, шерек агачны дип әйтим соң. Менә мин тукыдым. Һәм мин аны ничектер булачак дип әшәке хатыннар шикелле итеп, чәчләрен җылкый әйтмәдем аңа. Безнең булачак. Белеп, тыныч кына. Мин аны нигәдер мин аны ышандым. Мин башка бүтән бер әйбергә шункар ышанганым юк. Менә аңа мин ышандым. Мин Алмазга да ышандым булачагына. Һәм безнең кызыбыз Нәзирә безгә дә ышандым булачагына. Ул беләсеңме, беренче балага узган вакытта ничектер күңелдә шундый шик бар иде. Булмас шикелле. Менә Син бик туясың, әйме, андай әйберләрне. Белмим, ул нәрсәдән килә торгандыр, ул менә һәр вакытта мин кешеләр белән сөйләшеп торган вакытта да мин аны Алмазга да әнигә бер көн әйтәм. Мин кешеләрне ринген шикелле күрә башладым, әни дидем. Чөнки менә миңа кеше белән басып торганда миңа рәхәт түгел икән, мин аның яныннан китәм. Менә просто рәхәт түгел була башлый миңа. Ул мин аны каян ничек килгәнен белмим. Аңламыйм, син нәрсә турында әйткәнеңне. Ул менә ул нәрсә икәнен аңлата алмыйм, мин аны белмим, мин аның турында укыганым юк, мин аның турында кызыксынмыйм. Миңа рәхәт икән, мин ул кеше янында булам. Миңа рәхәт түгел икән, мин ул кеше белән сөйләшмим. Аллаһка шөкер, минем андай сайлау мөмкинчелегем бар. Мин шундый бәхетле кеше. Без гомумән барыбыз да шундый бәхетле кешеләр. Теләгән эшебездә эшлибез, сайлау мөмкинчелегебез бар. Теләгән кеше белән сөйләшәбез, теләгән кеше белән гаилә корабыз. Әгәр дә бик телибез икән, без гомумән хатын-кызлар, әгәр дә бик телибез икән, без барысын да эшләргә 100% мөмкинбез. Булдыра алабыз. Булдыра алабыз ул. Булдыра алмый торган әйберләр бик әз ул. Шундый шаян, шундый шук син, әйтерсең лә аткан ук син, әни кызым, аппагым. Бәхетемнең иң татлысы, көннәремнең иң яктысы, әни булган чакларым. Һәр кеше дә миндәй сөеп сабыем дип янып көеп яратады баласын. Без үстергән балаларны, аталарны, аналарны бәхетле Аллаһым. Һәр кеше дә миндәй сөеп сабыем дип янып көеп яратады баласын. Күпләр менә сиңа уңыш бик тиз килде дип уйлыйм дим. Син менә шундай ихлас, матур елмаюың белән, көчле тавышың белән сәхнәгә чыгып бастың да, бүтән тамашачыны үзеңә гашык иттең дип уйлый. Ләкин мин беләм әле синең танылган артистларда бэк-вокалист булып җырлаганыңны, бик зур гастроль турларында йөргәнеңне, ниндидер проектларда катнашканыңны, шул ук Рифат Зарипов төркемендә шактый матур эшләгәнеңне. Һәм ким дигәндә ничә бер 7-8 ел үткәндер, әйме, синең менә шулай сәхнәдә Зөлфирә дигән зур йолдыз булып, матур йолдыз булып кабынуыңа. Ничек уйлыйсың? Менә бу еллар дәвамында син өлгереп җиттең микән? Әллә бу Аллаһ Тәгалә биргән шундый бәхетле минут булды микән? Буларның барысы да булгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки кеше бит инде тырышмаса, мин йолдыз, минем җырларымны ишетергә тиешләр дә һәм мине халык үзе күтәреп алырга тиеш дигән сүз ул артист буласы кешедә булырга тиеш турында түгел. Юк. Әгәр дә эшләсәң, әгәр дә тырышсаң, әгәр дә үзеңнең хыялыңа тугры булып, бер нигә дә карамыйча, шушы юлыңнан тайпылмыйча, кеше башыннан йөреп түгел әлбәттә. Менә шулай ихлас булып, тамашачыларыңны яратсаң бигрәк тә, ул бит инде менә шулай әкренләп менә шушы артистларда йөргән вакытта үзең тамашачыларыңны булдырган вакыт бит инде ул барыбер дә. Мин менә чыктым да, акча эшләдем дә, бүгенге концерттан булды. Андый сүз минем уемда да юк. Менә безнең иң беренче концертлар, иң беренче гастрольләр, ул иң рәхәт гастрольләр дип мин аны искә алам. Мин Ришат Фазыл Әхмәтов төркемендә йөргән идем. Фирза абый белән танышканнан соң шундый вакытлар булды. Ришат безгә кайбер концертлардан түләми дә иде. Ул инде мин Ришатны гаепләп әйтүем түгел,
халык әскиләе, ул артист, аңа акча эшләргә кирәк. Без Ришаттан бер кайчан да акча сораган булмады. Кай вакытта 500 сум акча түли. Әмма мин Ришатка менә шушы концертларым өчен, шушы гастрольләр өчен шундый рәхмәтлемен. Чөнки ул вакытта талантлы бүгенге көндә иң шәп баянчыларның берсе Булат Шарипов шушы төркемдә. Мин төркемдә бөтен егетләр арасында бер үзем, бер кызыйм. Миңа күпме игътибар иде ул егетләрдән. Хатын-кызга буларак түгел, дусларча менә. Алар Иҗатташ дус. Иҗатташ дус. Алар мине шундый җырчы итеп күрәләр. Ришат һәр вакытта җырлый белә торган кешене шундый хөрмәтли ул Ришат. Ул шушы төркемдә йөргән вакытта мин күпме кешеләр белән таныштым. Күпме тамашачылар белән арага күпер салды. Менә шушы гастрольләр вакыты. Рифат Зарипов төркемендә йөргәндә дә. Рифат ул бик конкрет кеше, син аны беләсең. Әгәр дә берәр сорау булса, Рифат белән утырып сөйләшергә кирәк. Ул шын артист ул Рифат. Аның бернинди дә тегенди, мондый дигән сүз юк. Ул или бар, или юк аның. Шулай бит инде. Ул һәр вакытта я ул сиңа ничек дип әйтим, ышана, я ул сиңа ышанмый. Менә ике генә вариант. Аның тегенди бәлки дигән әйберләр юк. Юк. Рифатны мин шуның өчен бик хөрмәт итәм. Һәм мин инде хөрмәт итәм дип бәлки авыз тутырып алар турында, алар бик зур артистлар, бәлки алай дип әйтеп утырырга тиеш түгел. Ләкин мин менә шушы аларда йөргән вакытларымдагы көннәрем өчен җырлап, менә шушындагы мине танып алган тамашачыларым өчен, мине шушы вакытта артист итеп күргән тамашачыларга бик зур рәхмәтлемен. Һәм шушы артистларда йөргән төркемдәге башка шушы артистларга да бик зур рәхмәтлемен. Чөнки төркемдә әгәр дә рәхәт түгел икән, анда эшлисе килми. Менә администраторлар, шул гитаристлар, барабанщиклар, биючеләр, бөтен төркем булып йөрсәң генә рәхәт була гастрольләр, җиңел була. Һәм үзең төркемне булдырганнан соң да шушларның барсын аңлыйсың икән. Менә ничек дип әйтим, гастрольдә йөрмәгән килеш үзеңнең төркемеңне булдыру, ул бик авыр дип уйлыйм мин. Чөнки без инде хәзер беләбез, төркемнең булдырып, андагы бөтен килеп чыгарга мөмкин моментлар булырга мөмкин икән. Шул вакытта мәхәббәт ышкыннары йөргән вакытларында сизәсең. Без инде Алмаз белән килеп кенә елмаеп кына йөрибез. Булар нәрсәр бар бугай дип. Мин үзем шәхсән гастрольләр йөргән вакытта әллә ничә пар кавышты. Шундый менә безнең төркемдә генә әле ул. Без үзебез дә бит Алмаз белән шушы концертлар вакытында кавышкан кешеләр. Ул гастрольләр, концертлар рәхәт булган вакытта гына, күңелгә рәхәт булган вакытта гына артист булып йөри аласың. Һәм тамашачылар алар бит акылсыз кешеләр түгел, алар сизәләр синең ялганлаганыңны да, ихлас чыгып җырлаганыңны да, тырышканыңны да күрәләр синең. Ялкауланып җырлар эшләмәгәнне дә күрәләр. Һаман мәсәлән мин шул 2014 елда яздырылган беренче кар җырын җырлап бирсәм, бу ул минем иң шәп җырым дип башка җырлар җырламасам, ул эш түгел бит инде ул Лилия, шулай бит. Тырышырга кирәк, эшләргә кирәк, халык барсында күрә һәм шуннан соң синең тырышлыгыңны, синең эшләгәнне күргәннән соң халык сине күтәреп алырга бик мөмкин. Әләнсә мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Синең соңгы эшләгән эшең күпме тора, синең бәяң шуның хәтлек дип әйтәләр бит инде. Мин менә моны шул вакытта эшләгән идем дип, аның уңыштан башың әйләнеп йөрсә, киләчәгең юк инде. Дөрес. Сезнең күзегез яхшы күрәме? Күзләрне хәзер кулай бәядән бик яхшы табибларда да аларга мөмкин. Операция 12 минут эчендә ясала. Зинина бер адресы буенча урнашкан Омикрон клиникасына рәхим итегез. Тулырак һәм актуаль мәгълүмат белән omicron.ru сайтында таныша аласыз. Һәм менә Фирзә Рабый Мортазин белән иҗади дуслык турында сорау бирәсем килә. Ул бит инде безнең легенда, 90-нчы еллардан да ташкын булып килеп кергән кеше, җырчы гына түгел, бик күп хитлар авторы. Һәм синең репертуарда, менә әле яшь килеш җырлый башлаган репертуарыңда, аның җырлары бик күп. Гәрчә безнең бик күп шундый кассовый, популяр кешеләр дә аның җырларыннан баш тартмас иде. Ничек эләкте сиңа ул җырлар һәм гомумән бу иҗади дуслык турында? Фирзә Рабый ул бик нечкә күңелле, бик тә кызу, менә чын мишәр ул, менә чын мишәр җигете ул дип әйтсәң дә була. Ул бабай түгел, ул Фирзә Рабый, ул җигет ул. Ул менә килә дә бәреп әйтә ул сиңа туры. Ул моментында үзгәрергә дә мөмкин. Ул менә аның
әгәр дә ул яхшы күңелле кеше булмаса, аның янындагы күршеләре алар белән сөйләшмәгән булырлар дип уйлыйм мин. Фирза абыйны авылда шундый яраталар, ул бәләкәй генә Кайбыш дигән авылда яши. Буа районында. Буа районында күршеләре ярата аны. Аның дуслары бик хөрмәт итә Фирза абыйны. Гәрчә инде ул хәзерге бүгенге вакытта прям шундый популяр артист булмаса да, Фирза абыйның менә шушы эшләгән эшләре өчен аны бик хөрмәт итәләр. Ул артистларны бик хөрмәт итә үзе дә Фирза абый. Яшьләрне дә бүгенге көндә инде үз юлларын тапкан топовый артистларны да бик хөрмәт итә. Ул беркемне дә аермый ул. Фирза абый белән танышу безнең Буа районында булды. Мин аңа ул вакытта 16-17 яшьләр, Сабантуйга кайтып, мин кичке Сабантуйга калдым. Шул Шабашкага. Шунда мин бер җырлый торган артистканың, җырчының җырларын җырладым һәм карыйм. Фирза абый мине кырый күздән генә карап торам. Фирза абый карап тора, шуңа кулларын куйган. Мин курыктым. Мин гомеремдә дә шуңа курыкканым юк иде. Митәм, бу мине хәзер ачуланачак инде дидем дә, сәхнәнең бу ягыннан әйләнеп киттем дә, һәм Фирза абый мине тотып алды да, син нигә кеше җырларын җырлыйсың ди. Бу минем иң курыккан сорауларымның берсе. Бит инде юләр вакыт дип әйтсәм, мин һаман да инде шундыйрак барыбер да тел беренче эшли минем. Син бит миңа җырлар язып бирмисең димен. Шул вакытта Фирза абый. Әйе, мин безнең менә танышу шулай узды. Мин бик бәхетле кеше, шундый шәхесләр белән таныш булуыма. Бик бәхетле кеше, мин аларның өйләрендә кунак булып утыра алуыма. Алар мине якын иткәнгә. Бик зур рәхмәтле мин аларга. Алар аркылы да мин бик күп кешеләр белән таныштым. Ул бит беләсеңме? Әгәр дә берәр инде кыек сүз ишетеп, мин моның белән сөйләшмим. Безнең Фирза абый белән дә ачулашкан вакытларыбыз да булды. Бәлки башка артист булган булса, инде Фирза абый белән күптән дә сөйләшмәгән булырлар. Әмма мин аны бик хөрмәт итәм. Ул миңа беренче вакытларында шундый ярдәм иткән кеше. Ул бит легендар шәхес, ул бит Фирза Мортазин. Ул мин бүтән сүзем дә юк. Бик зур рәхмәтле мин аңа. Аннары без ике авыл кызы очрашкач, авыл турында искә алмасак, әйбәт булмас. Бик күп җырчылар бүген мегаполисларга ашкына бит инде, зур шәһәр, зур мөмкинлекләр ди, ләкин арада Зөлфирә яңа теплица төзетә, капка тота, ремонтлы авылда помидорларның яңа сортларын утырта, алардан зур-зур помидорлар ала, монсының тәме монды, тегесенең монды дип сөйли. Алар статьяда алып килергә насыйп булсын. Ул беләсеңме, сорауны бүлдерәм, мин син бу сорауны бирсең дип нигәдер уйлап килдем. Әле бүген авылдан килгәндә, юлдан килгәндә Лилия миңа бу сорауны бирергә тиеш дип нигәдер менә уйлап килдем. Мин авыл кызы булуы белән горурланам. Һәм кайбер кешеләр бит инде уялалар, үзләренең авылдан чыкканнарын әйтмичә йөргән кешеләр дә бар. Мин аны кешеләрне дә беләм. Нигә мин аннан уялырга тиеш? Ул бит менә авыл дигәч тә минем күз алдыма кайбер кешеләрнең бәлки күз алдына килә торгандыр абзар, маллар, теге сасы тизәк исе дип әйтимме соң, бәлки моны әйтергә дә ярамыйдыр. Миңа авыл дигәчтән безнең саф һава, үзебезнең менә шушы туфрак, яшеллек, агачлар, безнең авыл башында гына урнашкан чишмә, авыл кырында гына булган минем якыннарым булган зират күз алдына килә. Минем күршеләрем, мин нигә үзебезнең авылыбызны яратмаска тиеш, һәм минем нигә аннан китәргә теләгем булсын. Мин генә түгел, шул алмазда кайтты. Алмазда үлле ярата безнең авылны. Ул шуның кадәр рәхәт. Безнең өйдә шундый рәхәт, матурым ди. Аллаһка шөкер, безнең авыл өйендә 64нче елгы, ул безнең бабайның өе. Әти инде йорт салмаган, минем үз гомеремә шушы үй җитә, балалар кияүгә чыга Сәвия дип әйткән булган. Ул бит инде белмәгән безнең монда кайтып яшәгәнне. Белгән булса, әти белмим, нәрсә эшләгән булыр микән, мизлиннән хәзер дә уйлыйбыз. Әти исән булган булса, ничегрәк булыр микән дип тә уйлаган вакытлар бар. Һәм авыл кешенең шыткан җире. Авыл кешене яңадан яшәргә көч бирә торган җир. Булды шундый вакытлар, минем безнең Түбән Камада бер туганнарыбыз яши иде. Һәм алар шушы авылга кайтып, ул инде шулай ук соңгы сулышларын сулаган вакыты яның. Шул вакытта матурым дип кенә яшәрләр, инде өлкән яшьтә булсалар да, миңа шушы авылның шишмә суыннан алып киләле. Шишмәдән алып киләрме, краннан түгел, шишмәдән алып киләле. Авыл иләре аларның авыл башында гына шишмәдән барып, шушы суны алып килде. Ул беләсеңме, Лилия, ул шундый зур бәхет. Син шушы авылга кайтып, туганнарың белән җыелышып, үзеңнең авылыңның туып үскән, мин бигрәк тә мин икеләтә бәхетле кеше, мин үземнең әнием белән, үземнең гаиләм белән
айрым, тек айрылып кайткан хатын түгел мин, үземнең әнием белән яшәп торган. Үземнең күршеләрем белән туган йортымда, туган авылымда, туган нигезендә бүгенге көнгә кадәр яшәп торган кеше мин. Миннән дә бәхетле кеше юктыр. Ту, менә мин күзеңә тия күрмәсен. Авылда барыбер да эш күп. Әмма мин эшне яратам. Без элегрәк шундый күп итеп маллар асрыйк. Икешәр сыер, үгезләр. Мин аларны шундый яратам, мин сыерларны да яратам. Мин исләрендә бүгенге көндә дә әлләбрәкә җалып куйык мәлләсен дип әйткән вакытларында бар алмазга. Мин әле менә бүген генә әле хыялланып барам, шул ук юлда барганда мин үземне рульдә йөргән вакытта әллә нәрсәләр уйлап йөрим. Трактор алырга кирәк миңа. Шундый уйлар белән йөргән вакытларында бар минем. Яшел трактор алырга кирәк дип. Яшел, суда билгеле. Яшел менә без бүген яшелдән киенеп килгәнбез икебез дә. Нигәдер менә яшел трактор алырга кирәк дигән уй башыма килде минем. Бәлки җәйгә тракторда алып куйырбыз әле. Бәлки әле. Мин рульдә дә йөргә яратам. Мин шундый менә авылдагы җир белән эшләргә яратам. Бәлки безнең әниләр, әтиләр шундый эшләрне безгә өйрәткәнгә күрә, чөнки безнең әти иртәнге 7-дә 6-да чыгып китә эшкә, районга эшкә йөри ул. Әти бик хөрмәтле кеше безнең районда һәм кичке 7-ләргә шул 8-нче артларга кайта ул. Әтиң бит синең журналистика белән бәйле кешеме? Ул районның баш мөхәррире булган район газетасының. Ул аны әйтәләр инде, ходячий энциклопедия ул Альфред дип әйтәләр. Ул әни башлангыч сыйныфларда укытучы минем һәм Альфред әйдә 4 еллык тизенә бер нәрсә уйлап чыгарыйк әле балаларга шигырь кирәк, интернеттан алырга ярамый. Әти уйлый да менә шулай. Хәзер алмаз безнең тизенә бер нәрсә 4 еллык уйлап ала. Тарих фәннәрендә мин башка укытучылар укытса, мин әтидән кайтып сорыйм, әти миңа аңлаешлы телдә аңлатып бирә. Һәм мин шуны китапта укымыйм, мин шуны барайым да сөйләйм мәктәптә. Әтидән нинди сорау сорасаң да, анда менә бөтен сорауга җавап бар. Мин шуңа күрә әйтәм, әти киткәннән соң бу сорауларга җавап бирүче кеше кем булыр икән миңа дип, менә шул вакытларым миңа бик исемдә калган. Шуңа күрә менә авыл рәхәт урын. Авылдан бер кайчанда оялырга кирәк түгел, чөнки ул безнең әти-әниләребезнең, әби-бабайларыбызның, безнең ерак туганнарыбызның чыккан урыннары. Нигә оялырга? Авылны сакларга кирәк. Авылны гына түгел, менә без бүген хәзер шундый рәхәт итеп үзебезнең телебездә ярый безгә сөйләшергә. Ә бит булган ярамый торган вакытлар. Ул менә шундый зур бәхет. Без икеләтә бәхетле, безне Аллаһ Тәгалә мөселманнар итеп яраткан. Без мөселман, без үз телебездә сөйләшәбез. Без үзебезнең туган якларыбызга, авылларыбызга кайтып, әти-әниләребез белән рәхәтләнеп сөйләшә алабыз. Бу бит менә шушы һәрбер секундның кадерен белергә генә өйрәнергә кирәк. Без һаман каядыр чабабыз, йөгерәбез, нәрсәдер куабыз, балабызның үскәнендә күренбез. Мин алай эшләмим. Менә минем бүгенге көнем бар. Мин шуның белән шундый канәгатьмен. Бәлки инде мин теге пенсионер әбиләр кебек сөйләшеп утырамдыр. Миңа 26 гына яшь. Ну, шундый рәхәт, менә шушыларның кадерләрен белеп, ниндидер менә шүп чарларга безгә килгән ниндидер ахвах итмичә безгә теге кай вакытта шундый бик күп түгел алар. Башка артистларга карый, безнең хейтерларыбыз бик күпкә әз, әмма аның арасында да бар 1-2 кеше. Мин дә аларга бөтенләй игътибар бирмим, алмаз игътибар итә дә, игътибар итмә ди миңа. Нәрсәгә игътибар итәргә аларга? Ничек өйрәттең үзеңне игътибар итмәскә? Мин үзем табигатьтән шундый кеше. Мин һәр вакытта мәктәптә укыган вакытта да, яни класста бер кыз анда 5ле алып кайтса, миңа 4ле булса, яни бит укытучы кеше. Неужели көнләшмисең инде кызым, менә аңа 5ле булган, сиңа 4ле булган? Юк. Мин 4лем белән бик канәгать дип әйтәм. Шундый вакытта. Укытучы минем әтием дә, әнием дә укытучы, миңа 5легә укырга кирәк. Мин теге укыманы дип әйтәм, әмма мин бик күп конкурсларда йөргә туры килде. Мин ул фәннәрне калдырайм. Мин аларның артыннан куып җитә алмаган вакытларында булай. Әмма мин шундый теге кай вакытта булды, шундый вакытлар миндә генә түгел, бәлки синдә дә булгандыр. Дәрес алдыннан гына килеп, укып чыгып, башка сиңа дә калай. Аны менә кичтән өйрәнгән булсаң, бәлки ул сиңа истә калмаганда булыр. Иртән белән укып, свежий башка укыган әйбер барыбер дә рәхәтрәк истә калай иде минемчә. Булай инде шундый вакытлар мәктәпкә дөрес түгел көндә китапларны алып килгән вакытлар да бар. Бар минем сумкамда калдырып биргән вакытлар. Мин хәзер дә шундый. Мин бәлки хәзер басылганмындыр, ул менә миңа апа әйтә инде, син хәзер басылдың, син хәзер элеккегечә шаярмыйсың, элеккегечә мин элек бигрәк тә күбрәк сөйләшкән булганмын икән дип әйтә сөйли инде. Әтинең үлеменнән соң мин үзгәрдем, мин басылдым. Бәлки инде артист булгачтым да
артыксыз сөйләшергә ярамый. Алмазның әйтә торган сүзе бар инде, Рәштәви мәрхүм Шамка әйткән: сөйләй белеп сөйләмәсәң дәшмә тиктер, дәшмә тиктер, я булмаса урнаштыр син авызыңа көчле фильтр дип. Ул дөрестән дә ул бик яхшы сүзләр. Бәлки бүген дә бу программада хәзер мин артыгын сөйләгәнмендер инде. Әмма мин яратам авылымны, мин яратам үземнең яшәвемне, мин яратам шу дөньяны һәм мин үземнең мөселман булганыма, шушы татар телендә рәхәтләнеп, камил сөйләшкәнемә мин шатланып тоямын. Без үзебезнең балабызны да татар телендә өйрәтәсебез килә. Матур татар телендә өйрәтелгән балалар бакчасына бирәсе килә. Без менә шуның турында уйлыйбыз. Мин начар әйбер турында уйларга тырышмыйм. Бәхет үзе кыша бүген иңемнән, матур сүзләр ишетәм диңемнән. Син гомергә булсаң иде янымда, урын түрдән булыр бәгым җанымда. Җанымда, яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Бу тапшыруда минем әйтәсем килә, мин бәхетле булуыгыздан курыкмагыз, ялмагыз, кычкырып та йөрмәгез, әмма шушы булган бәхетегездән бәхетегезнең кадерен белегез дип кенә әйтәсем килә минем. Чөнки без менә шушындый вак-төяк ниндидер менә әшәке әйберләргә күз алдыбызны ташлыйбыз да, булган менә матур әйберләребезне онытабыз без. Алай итәргә кирәк түгел. Яшәргә кирәк, безгә просто яшәргә кирәк. Зөлфирә, рәхмәт сиңа бүгенге интервью өчен, безгә килгәнең өчен бик рәхәт булды безгә синең белән. Рәхмәт Лилия, миңа да бик рәхәт булды мондай. Мин телекраннардан караган вакытта ничегрәк микән анда сөйләшеп утыру, анда тагын кемнәр була микән, аларны юр елаталар микән дип тә уйлаган вакытларым бар. Бу тапшыру өчен шулай кирәктер инде дип уйлаган вакытларым да була. Бу бит инде барыбер да тапшыру өчен барыбер да тырышырга кирәк. Чынлыкта исә бу шундый җылы рәхәт сөйләшү икән. Рәхмәт сиңа менә шулай итеп килгән кунакларыңны беренчедән матур итеп каршылаганың өчен, икенчедән рәхәт сорауларың өчен. Нидер типичный тапталган сораулар булмады бүген. Рәхмәт. Һәм инде ТНВ каналына да рәхмәт шушы матур тапшыру өчен дип әйтәсем килә. Рәхмәт сиңа, әле алда Алла бирсә сине зур Татарстанның, республиканың халык артистлары булган көннәреңне күрергә насыйп булсын, гаиләң шулай тигез булсын, ишәеп торсын, алдагы көндә уңышлы, матур, хатын-кыз бәхете һәм иҗади матур гомер сиңа. Амин шәйбәсен. Сиңа да. Бик рәхмәт. Рәхмәт. Сез ТНВ телеканалында сөйләшергә вакыт тапшыруын карадыгыз. Безнең иҗат төркеме сезнең белән бер атнага саубуллашып тора. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм тормышны яратып яшәгез. Алдагы көннәрдә ТНВдә күрешәбез.